зур итеп, озын итеп күлмәк кигәннәр була итәкле, камзул шигүле колпаклар кигәннәр. Аларга карап торсаң да нинди матур курчак дип карап торырлык менә элекеге открыткалардан, мәсәлән, фотолардан. Менә безгә шундый киемне кайтарасыбыз килә, үзебезнең татар, милли, мөселман киемен үстерәсебез килә. Андый киемнәр бик әз, мөселман киемнәре күп булса да, ләкин татарча бизәлгән, татар орнаменты белән, татар стилендә тегелгән киемнәр бик әз. Безнең шушы юнәлешне үстерәсебез килә. Бәлкем үзебезнең китебездә була алабыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә күрсәткәне үзе дә матур, һәм ул матурлыкны ярата. Ул чакра безгә матур булып яшәргә. Бу дөнья нинди матур, менә ул Әл-Вәдүд дигән Аллаһның исемен без ясады. Ягъни ул яратучы, ул безне бу дөньяга яратып барлыкка китергән, бу дөнья безне яратып барлыкка китергән, матурлаган, бизәгән ул, һавасында, җирендә, хәтта җир астында, су астында шундый матур мәхлуклар белән бизәгән. Ягъни ул бөтен җирдә үзенең матурлыгын күрсәтә. Ничек ул матур итеп һәрбер мәхлукны бизәгән.